Сәлем достар, сіз Татарстанның төп яңалыкларын карыйсыз. Узган атнаның төп яңалыгы мәңгегә тарихта калачак. Олимпиада турында сүзебез. Калган яңалыкларны хәзер белерсез. Казанда тагын 2400 машинага түләүле парковкалар булдырачаклар. Казанлылар әлбәттә түләүсез урыннар булуын теләр иде. Алай файдасы юк шул. Чаллы шәһәре өчен зур габаритлы автобусларны КАМАЗ җитештерәчәк. Шәһәрне бит үз вакытында КАМАЗ заводы өчен салганнар иде, ә хәзер заводка шәһәр өчен транспорт җитештерү мөмкинлеге бирделәр. Дөрес, акчаны үз өеңдә калдырырга кирәк. Россиялеләргә социаль газификация программасы башланганчы, йортка кадәр газ кертү өчен киткән чыгымнарны кайтарырга мөмкиннәр. Халык мөлкәтеме инде бу, әллә юкмы әле? Табиблар фикеренчә, бер шешә шәраб яисә 3 шешә сыра куллану йөрәк өчен куркынычсыз булып санала. Әмма россиялеләр бу фикер белән килешмәде. Татарстанда борч җыелмасына бәя артуны булдырмый калырга тиешле эшлекле төркем булдырганнар. Көн дәвамында бәяләрне тикшереп торачак ул. Ярый әле бәле җыелмасына бәяләр тотрыклы санала. Киресендә ниләр буласын, күз алдына да китерүе кыен. Россиянең юстиция министрлыгы халыкка аерым очракларда өйдә генә яисә медицина учреждениеләрендә дә өйләнешергә рөхсәт бирде. Сөендерергә ашыгабыз, армиядә качып була әле. КАМАЗда вакцинациядән баш тарткан хезмәткәрләрне эш урыннарына якын да җибәрмәячәкләр. Заводтагылар мондый 4 көнлек турында хыялланмагандыр анысы. Төркия белән Азербайҗан гомум төрек армиясе булыру турында уйлана. Великолепный векның Султан Эрдоган белән яңа чыгарылышын төшерә башлаганнардырмы? Хәбәр ителми. 1 сентябрьдә мәктәп линейкаларына бары тик прививка ясаткан әти-әниләр генә керә алачак. Мондый карар эпидемиологик вазгыятьнең начар булуы сәбәпле кертелде ди түрәләр. Первый раз, первый класс, укол кадатыгыз, пожалуйста. Казанның КФУ галимнәре Татарстандагы нефть чыгару урынында җир шары өчен ят булган матдә тапканнар. Бу яңалыктан соң КФУ мөгаен галәмнең топ 100 вузы исемлегенә кергәндер. Татарстан! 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 Нишлисең сен? Безнең спортчылар медальләргә лаек булды. Марта Мартьянова рапирларда фехтование буенча алтын медаль алды бит. Марта 3 уенның беренчесендә ук аягын авыртырган иде, әмма командасы халкына авыртуына түзеп, 3 уенны да уйнады. Ә менә Казан полицейский Иман Хаттаев бокста бронзалы булды. Алга, татарлар! Алга! Финикага нигез салучы Кирилл Доронин җомгада Казанда тоткарланды. Шул ук көнне судта аны СИЗОда 2 айга калдыру турында карар чыгарылды. Финикелә комедия иптәшләр. Сезгә сөйләнәсе төп яңалыклар шушылар иде, дуслар. Сау булыгыз. Туктап тормыйбызмы ни? Аңладым.